Үзең үсеп, уже теге тормышта фикерли башлагач, кешеләрнең хәлләрен, хәл-әхвәлләрен тыңлый башлагач, аларга киңәш бирә башлагач, уже аңлый башлайсың, что оказывается тормышта бөтенләй бер кирәк. Вот, давайте пока, мен саубуллаша, Зәмиләнекеләргә сәлам. Все, минем эфир башланды. Әлгенә Лилия Муллагалиеваның эфирында утырдык. Без очрашуга кешеләрне көтеп торабыз. Кичке саат 7-дә генә безнең очрашу. Шуңа күрә Безнең вакыт муеннан. вакыт муеннан. Хәерле көннәр барыгызга да. Ничек хәлләрегез? Как дела? Барыгызны да изге Рамазан ай белән. Бүген бит инде Рамазан, ураза башланды. Кемнәр уразага керде? Тоткан уразаларыгыз саваплы булсын, кабул булсын. Җиңеллек белән күтәрергә язсын уразаларыгызны. Сәлам. Мин уразага кермәдем, конечно, мин дә имезүче әни буларак. Ләкин Лилия уразада, инде Макс уразада, Камиля белән Макс йөриләр әлтәгендә коридорда. Менә шулай. Молодцы. Шуннан җәмәгать. Кемнәр уразада идегез әле? Перекличка ясап алыйк әле. Кемнәр уразада? Без килдек Самарага. Шулай булсын, амин, иншалла. Без килдек Самарага. Самарада безнең бүген эшлекле очрашу. Кичкенә Лилия Муллагалиева ифтар уздыра. Аллаһы бирсә, Самарада. Ой, Сәмәткә дә кайнар сәлам, якташлар. Кемнәр Самарадан, якын тирәдән бәлкем бардыр, бит. Бәлкем танышларыгыз, туганнарыгыз бардыр. Килсеннәр. Без инде ифтар белән бер рәттән инде эшлекле бизнес очрашуны да бергә уздырга булдык. Башта авыз ачып, аннан соң инде эшкә күчәрбез дибез. Кабул булсын уразаларыгыз. Кемнәр барысыңмы да Самарадан кешеләр? Самаралар бармы? Ифтар була кафе Амстердам, Загорная, Старозагора 149, по-моему. Молодцы. Ул бит менә ураза тота башлагач, шунысы кызык әйме? Ничектер Аллаһ Тәгалә үзенең җиңеллеген бирә. Җиңеллеген бирә. Менә башка уразада түгел вакытта, син менә шушы вакытка инде ашыйсы килеп, эшесе килеп, эшләр шунда әлләнесе әйләнеп чыга инде ашыйсы килеп, әйме? Менә ураза вакытында ул ничектер алай булмый. Менә Ходай Тәгаләнең җиңеллек бирүе шулайдыр инде ул. Әле бүген нинди кызу төштә, менә 26 градус күрсәтә, менә урын машинада. Самарада 26 градус. Казанда ничек анда? Казанда. Исәннәрмесез. Вот, шуңа күрә анарсын дагы нәрсәне әйтәсе килә. Ураза тоткан ураза аенда әйтәләр бит инде теге шайтаннар качар диләр бит инде бит. Анарсын Старозагора 149. Ай, Флорида ханымында да керде. Тагын бер кат исәмсез. Вот, ураза вакытында шайтаннар качар, җәһәннәмнең капкалары ябылыр, оҗмах капкалары ачылыр диләр бит инде бит. Вот, мөгаен менә шайтан кытыртадыр инде безне. Шулай бит инде җин, мәсәлән теге гөнаһ кылырга да, ничек әйтим инде, ярамаган әйберләр ашарга да теге шайтан кытыртадылар бит инде. Бәлкем шуңа да җиңеллеге буладыр инде ураза тотуның. Шулай бит. Ураза тотуның җиңеллеге бәлкем теге шайтан кыткысыннан да кешеләр азат буладыр. Шуңа күрә дә ураза аенда мөмкин кадәр саваплы эшләр башкару, мөмкин кадәр үзеңнең гөнаһларыңнан арыну өчен, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ураза тоту бик тә файдалы булыр дип уйлыйм. Менә безнең бер группа эшли башлады. Ураза Замирой дип атала инде ул. Без анда бик күп файдалы, безнең анда бар абыстайлар, алар инде бик файдалы киңәшләр бирәләр. Менә бүген, оказывается, зикр әйтергә кирәк икән, субханалла дип 100 тапкыр зикр әйтергә, дисбе белән инде 100 тапкыр субханалла дип зикр әйтергә кирәк икән. Бүген уразаның беренче көне, шуңа күрә зикр әйтеп, Аллаһның бит инде 99 исеме бар диләр. Ни белән, дисбе белән әйткәндә, теге 99 исемен дә әйтәсең. Шуңа күрә дә инде миңа калса, менә минем үземнең шундый зур теләгем бар, намазга басу теләге. Мин аның дугаларын да беләм, әйме. Тәртибендә китаптан бик күп тапкырлар укырдым. Ләкин минем яныма шундый кеше кирәк. Бәлкем бу минем акланугынадыр инде, бит. Кем белә инде аны. Бәлкем акланугынадыр.
Алай дип әйтергә дә ярамыйдыр инде. Ләкин менә теләгем бик зур минем. Теләгем бик зур минем. Güzelim uzdura bit birinchi namoz degan. Шулаймы? Да, Салах мәчетендә. Син анда барып кил бер шулай. Güzelim бер Ул сөйләшергә җыеп кирәк. алар, менә айга 1-2 тапкыр алар җыелалар Салах мәчетендә. Birinchi namoz анда киләләр, намазга укырга өйрәнәләр. Как это Мин аның дугаларын да беләм, менә бөтен дугаларын яттан беләм. Менә ничектер һаман шушы минем ничектер акланугынамы, теге бәлкем шулайдыр. Әгәр дә ул теге күңелеңдә булса, теге күңелдә бар инде ул. Һаман теге ничектер кичектерү килү генә. Ярамый, аңлыйм. Менә Алла бирсә, шушы ураза вакытында, ураза тота алмыйм әлбәттә бу елны. Аңладык инде, аклануган икәнне. Ней, быел ураза тота алмыйм, киләсе шуңа да быел ураза тотмагач намазга басырга дигән теләгем бар шушы ураза аенда иншалла. Безнең Макс тота уразада. Лилия менә уразада, Лилия ябыгып киткән диләр. Шулай. Тагын нәрсә әйтәсем килгән иде соң әле ураза уңаеннан. Менә безнең әйткәнемчә вакыт җитмәде. Юк, ул менә вакыты җитмәгән дигән әйбер белән мин килешмим. Әйтәләр, вакыты җиткәч басырмын әле. Ул бит аклануның тагын бер төрө бит инде ул. Менә уразага вакыты җиткәч бастырмын әле. Или намазга вакыты җиткәч керермен әле. Уразага вакыты җиткәч керәм, намазга вакыты җиткәч басармын әле. Ул бит акланугына кеше көтеп йөри. Аның вакыты кайчан соң? Аның Аллаһ кушкан бер вакыты бармы, аның бер расписаниесе бармы, аның вакыты юк бит. Килгәндә дә шулай. Любой эшкә килгәндә дә, вакыты җитмәгәндер әле, ярый аннарысын дип әйтәсең бит. Эшкә килгәндә шулай да. Дөрес әйбер түгел инде ул. Дөрес әйбер түгел. Тик Аллаһ үзе китерә ул дигән әйбер бар ул. Дөрес Аллаһ үзе китерәме? Ләкин беләсезме? Мин сезгә хәзер бер әйбер сөйлим. Миңа моны сөйләде Марсель Вагизов сөйләде. Бер хәзрәт тә сөйләде миңа моны. Шундый минем күңелемә кереп калган ул. Менә кешегә Аллаһ Тәгалә намазга басу, уразага керү турында җибәрә икән информация рәвешендә беренче тәкъдимен ясый кешегә. Әйбит. Беренче тәкъдимен. Гомумән бала туганда дор алдыннан Аллаһ Тәгалә җиргә төшергәндә балага әйтеп җибәрә икән имештер. Ураза тотарсыңмы, намаз укырсыңмы? Бала инде әйе ураза тотармын, намаз укырмын дип әйтеп китә инде. Әлбәттә бит инде рәхмәт. Шулай дип дөньяга килә бит инде балаймы? Һәм ул бит инде вәгъдә биреп төшә бит инде җиргә. Һәм иң беренче чиратта әти-әнинең бурычы уразага, намазга бастыру гына баланы. Шуннан кешегә инде аңлы рәвешкә килгәч, кеше менә аңлы рәвештә информация кабул итү яшенә җиткәч инде, аңлы рәвешкә җиткәндә балага Аллаһ Тәгалә тарафыннан килә башлый хәбәр. Менә син уразага бас, уразаның савабы турында, 5 вакыт намазның савабы турында, мөселман диненә, мөселман кешесенә фараз булган бөтен әйберләрне дә фараз булган әйберләрне әкрен генә информация рәвешендә җиткерә. Кеше шуны ишетә, ләкин үтәми. Иншалла. Шулай булсын, амин. Лилия ханым Зарипова язган. Шуннан соң кеше моны үтәми. Менә информация намазга бастылар бит. Әйе, бастырга кирәк. Менә вакыт җиткәч бастырмын әле. Әйе, бере бастырмын әле. Әйе, бәт инде или кирәк түгел дип саный инде. Шуннан соң икенче тапкыр Аллаһ Тәгалә инде бирә бу кешегә вакытыяк ниләр? Борчулар бирә башлый. Әйме? Вакытыяк борчулар бирә инде шунда. Я сәламәтлегенә кагылышлы, я эше белән бәйле, әйбит. Шундый вакытта инде әкрен кеше бит инде Аллаһ Тәгаләне исенә төшерә башлый. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгаләне исенә төшерә башлый. Аннары соң барбер намазга да басмый, ураза да тотмый. Ул аны аңлап бетерми, төшенеп бетерми. Аннары Аллаһ Тәгалә бирә икән аңа бәрәкәт, байлык бирә. Шуннан соң бәлкем шушы бәрәкәт белән кешеләр Аллаһка шөкер, рәхмәт инде, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, шушы байлыкларым өчен, шушы бәрәкәт өчен диеп уразага басар бәлкем дигән тәкъдим белән Аллаһ Тәгалә бирә байлыкларын, нигъмәтләрен. Ләкин кеше ул вакытта да уразага басмаган, намазга басмаган кешеләр була. Алар әйтәләр инде, мин моны эшләп алдым, менә мин моңа достоин, мин моны үз көчем белән алдым, үз маңгай тиремне түгеп алдым. 100 тапкыр нәрсә әйтергә, субханаллах дип әйтергә, зикр, субханаллах дип. Шуннан соң
Шуннан соң инде булай да аңламагач, кешегә Аллаһ Тәгалә биргән зур кысына кайгы. Кайгы. Бу инде нинди дә булса үлем китем булырга мөмкин, ниндидер начар авырулар. Ана шул вакытта инде Аллаһ Тәгаләгә каршына кеше тезен чүгеп, тезләнеп, ярдәм сорап ялвара башлый. Ярдәм сорап ялвара башлый. Күп очракта намазга басалар, шундый вакытта менә намазга кирип тынычлык таптым дип әйтүчеләр бар. Күп очракта ураза тота башлыйлар инде, мәчеткә йөри башлыйлар, садакалар бирә башлыйлар. Менә шушы хәлгә җиткәч кенә кеше Аллаһ Тәгаләнең бөеклегенә, аның барлыгына ышана башлый һәм аңа сәҗдә кыла, ул аңа инде үзенең дугаларын җиткерә башлый. Бәлкем шул хәлгә җиткермәскәдер, шулай бит инде. Вакытында сәламәт чагында, исән-сау булган вакытта һәм кулыңнан килә икән, ул ураза тоту ул бер дә авыр бер түгел. Мәсәлән, мин былтыр үзем ураза тоттым, тотып бетерә алмадым инде 25нче көнендә мин инде үземнең камиләне көткәнемне, бәби көткәнемне белдем, шуңа күрә туктатырга туры килде. Бик каты изжогы белән интегә башладым. Менә ул шундый куркыныч ситуация теге, ничә куркыныч дәрәҗәдә изжогы иде. Шуннан соң инде шуннан соң гына белдем инде бәби көткәнемне. Шуңа туктатырдыр. Бу ел инде имезгәч, мин моны аклану дип әйтмим, чыннан да, чөнки барыбер балага туклыклы сөт кирәк, ул минем кичкенә әле. Теге 6-7 айлык прикормдагы бала булса бер хәл. Шуңа күрә инде быел шулайрак. Ләкин мин инде уразага һәм гомумән дин гыйлеменә һәм гомумән дингә карата хөрмәтем бик зур. Теләгем бар инде намазга басу. Мин аны обязательно эшләрмен дип уйлыйм. Һәм менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең биргән шушы сигнал дип әйтим инде, мин аны тәкъдимнәрен вакытында дөрес итеп аңлый белергә кирәк. Дөрес итеп аңлый белергә кирәк. Намазында, уразасында теге авыруларга, югалтуларга җиткереп, Аллаһ Тәгалә каршына тез чүккәнче сәламәт вакытта, ризыклы вакытта тезләнеп рәхмәт әйтү миңа калса дөресрәктер дип уйлыйм. Дөресрәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә уразаларыгыз, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Кылган дугаларыгыз кабул булсын. Анарасан беләсезме, уразаны бит беләсез инде, мин теге акыл сата димәгез. Бәлкем шулай да әйтү теге ни булмас, артык булмас. Ураза тотканда барыбер теге ябыгы өчен тотарга, менә уразага кирдем әле, бераз ябыгырмын әле, уразага кирдем әле, җмахка ләгү өчен уразага кирәм әле. Менә ашказаным авырта, ашказаным дәваланып китмәсме, җиңелрәк булыр, ашказаны ял иттереп алам әле дигән ниятләр белән уразага кергәнсез икән, ул сезнең кабул булмый. Шуңа күрә ураза тотканда бары тик Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, гөнаһлар юылсын өчен, бәрәкәтенә ирешү өчен, сәламәтлек сорап үзегезгә бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә тотарга кирәк. Инде нинди дә булса корыстный дип әйтимме соң инде, корыстный булмаса да башка төрле максатлар белән ул ураза тоту дөрес түгел. Сез аны башка вакытта ачтырыгыз, ураза вакытында теге ябыгы өчен генә ачтыру ул да дөрес әйбер түгел. Вот шул. Анарысын форсаттан да тагын файдаланып әйтәм инде. Менә бу ураза вакытында миңа менә зирекка бик күп язалар менә бу коктейльләр буенча. Ярамый бит ул, теге химия бит ул, начар бит ул дип әйтеп язучылар өчен әйтәм. Җәмәгать, беләсезме? Менә һәркем Аллаһ Тәгалә алдында җавап тота. Мин үзем Аллаһ Тәгалә алдында җавап тотачакмын. Үземнең гөнаһларым өчен дә, кылган хаталарым өчен дә, кылган яхшылыкларым өчен дә мин үзем җавап тотачакмын. Әгәр дә инде кемдә кем уйлый икән, борчылмагыз, мин шулай теге коктейльләр белән кешеләрне алдап гөнаһ җыям дип инде бит. Бер дә борчылмагыз. Мин акча өчен генә ул кадәр зур гөнаһка бармас идем, батмас идем. Мин аны чын күңелдән ышанып, чөнки мин үзем дә кулланам. Менә Лилия дә шул уразада шул коктейль белән аны ябылып киткәнсез бит әле, мен шул продуктларның нәтиҗәсе. Мәсәлән, мин Макс бүген шулай сәгать 2дә коктейль эчеп ятты, шулай ук. Аларның сертификатлары бар, хәләл сертификатлары, һәм аларның составында хәрәм дип әйтерлек бер нинди ингредиент та юк. Тулысынча продукт хәләл. Анарсын коллаген, шулай ук анда бер нинди хайван юк, желатины юк, бөтенесе дә растительный. Дигән компонентлардан тора.
И аннары тагын әйтәсем килә, шушы коктейльләр һәм башка продуктларга кагылышлы тагын бер биадрон турында әйтәсем килә. Биадрон ул гомумән гуминовая кислота, ул агач черемәсеннән табыла. Агач черемәсе торфлардан табыла. Уразада теш юарга ярый. Менә мен син әйтәм, йотмасаң ярыйдыр. Ярый. Теш юарга ярый, но йоторга ярамый бит. Эшкә кабул кергә тиеш түгел. Хәтта әгәр дә менә авыз кибеп китә бит инде, әгәр дә синең мөмкинлегең бөтенләй чыдары мәлен калмый икән, авызны шайкап Төкергә ярый. керергә дә ярый. Әйе. Тәнне юарга ярамый. Су тигергә инде. И йотып җибәрергә, гайбәт сатырга һәм и так далее. Әйе, аңладыгыз инде. Әйе, сүгенергә, интим гамәлләр кылырга, гомумән шундай берләр алар тыела әлбәттә. Менә шул әйтәсем килә. Менә гуминовая кислота да биадрон, гуминовая кислота ул инде агач черемәсенә торфяной залежалардан табыла торган природный әйбер. Аның бернинди зыяны да юк, ул дару да түгел, ул бернинди дә түгел. Ә сезгә хәл кертәчәк. Менә бит сезнең арагызда бар бит, эшкә йөреп ураза тотучылар бар. Шулай бит инде. Эшкә йөргәчтен ул бит инде хәл бетә. Ятып кына торсаң өйдә, күләгәдә ятып кына торсаң, күләгәдә эскилә урамны хәрәсе булгач. Ул бер хәл. Әгәр дә инде син эшлисең икән, хәлдә керсен өчен тәнне юарга ярый дигән. Тәнне юарга ярый дигән. Рәхмәт. На ифтар можно пить коктейль. Конечно, на ифтар можно, на сухур можно, но без күбрәк сухурга дип әйтәбез инде. Рәхмәт яусын. Ни өчен сәхәр? Чөнки сәгать 2дә бит инде ул иратлар утырып ашый аладыр инде ул ныклабаймы? Хатын-кыз мәсәлән ашый алмаска мөмкин, теге ничектер йокыдан уянып ашап утырырга, теге кемгедер ашказанны кабул итмәскә мөмкин, авыррак та булырга мөмкин. Ай буена юнасың инде, ул әйтәсе килә, кояш байыганчы, көндезге вакытта. Ул бит кайбер кеше менә ай буена язганнар. Детокс эшә башлагач, астмадан ингаляторны көнгә бер генә куллана башладым дигән. Чөнки ощущение бара. Вот, шуңа күрә кызлар, җегетләр, әйе, менә Аллаһ Тәгалә бер адым ясасаң, ул сиңа каршы 1000 адым ясар дигән. Шуңа күрә продуктлардан Курыкмагыз. Без инде гынах җыеп, начарын әйтмәсек, без сезгә файда гына булсын дибез. Әгәр дә менә биадрон эчсәгез, ураза вакытында сезгә чыннан да хәл кереп китә. Сәхәргә коктейль ул бик җайлы. Менә 300-ны тәкъдим итәм, 300 мг сөт белән, су белән можно. Менә белән йөридер авыз ачырга. Финики белән, туз белән, су белән авыз ачасыз инде. Эшкә катып шейкер белән яхшы болгатып коктейльне сухурга эчеп куйсагыз, анарысын биадрон эчеп куйсагыз, сезнең инде көне буена тамагыз ачмый, чөнки ул туклыклы. Бөтенләй дә ачмый, менә көне буена тук йөрисез дип әйтеп булмый. Беренче 3 көне ул барыбер шулай инде лай бит. Ләкин җиңелрәк булачак. Ашыйсы килү теләге дә әз булачак. Яннар саны бит составында бар 23 төрле витамин һәм минерал. Менә шушы витаминнар, минераллар, менә күз алдына китергез, ул барыбер табигать бит инде, организм. Әгәр сез уразада икән, сезнең барыбер организмнан энергия белән ул тратится, чыгып китә минераллар да, витаминнар да кимиямы. Менә шу дисбаланс булмасын өчен организмда, шушы коктейльләрдәге витаминнар һәм минераллар сезгә организмыгызны формада тотырга, поддержать итәргә бик әйбәт ярдәм итәчәк. Коктейльләр төрле бәядән бар, пробниклар карый аласыз, миндә пробниклар да бар. 1290 сум тора. 7 пакетанда бар 1990 сумлыклары, су белән булгатып эчә торганнары бар. Су белән генә, чөнки составында сөт бар. Сөт белән булгатып эчәргә мөмкин. Можно соевый, кокосовый молоко, хоть на что, хоть на кефире можно булгатып эчәргә, мороженое тәме килә. Бар инде баночный. Баночныйлары бар, баночныйлары инде алары 2100 сум тора. Без инде языгыз, менә миңа язасыз икән, без сезгә аларны доставим по адресу. Ничек әйтәсез, ничек количество кирәк. На кулларым өйдә биадрон чым, конечно, биадрон ул бит восстановление на клеточном уровне. Кешенең организмында, организм кешелек клеткалардан тора бит. Именно шушы клеткаларны, чтобы восстанавливать, очень сильно помогает вот этот гуминовые фульвовые кислоты. Это вот менә шушы ампулада концентрат гуминовых фульвовых кислот, они очень сильно помогают поддержать организм. Но әгәр дә инде продуктлар турында да, менә шу ураза вакытында безнең бар эшле чат,
Ураза деген группага кіресіңіз келейкен, язығыз меңа директқа, или WhatsAppқа язығыз, мені Ураза группасына кірттігіз әлі деп. Біз сізні кірттірбіз, анда біздің файдалы мәғлуматлар, біздің абыстайлар тұранда жіберіп тұралар. Продуктлары турында да файдалы мәгълүматлар булачак. Менә шул коктейльләрне без күпләп алып куйдык. Алар инде әзәяләр, чөнки бик күп заказ бирәләр коктейльләргә. По-моему, банановый уже битте бугай. Кирәк дисәгез закажу. Бик күп итеп алып куйган фисташковый и күп итеп алып куйдык без карамель. Һәм клубника. Менә алар безнең точно бар. Шоколадный бар, как капучино бар. Тәмнәре бар, суповые. Әгәр дә инде сладкий яратмыйсыз икән, кстати, суповойлар тоже бик туклыклы. Гөлзияме языгыз миңа директка, яме? Языгыз директка языгыз. Биадрон ул мына шундый ампулаларда кичкенә генә. Ертән, әгәр дә профилактика өчен генә, хәл керсен өчен, көне буе арамасын өчен, теге җикы килеп, хәлсезләнеп бирмәс өчен, ертән аш карынга бер нене эчеп куярга кирәк, су белән, җылы комната температура су белән, завтрак алдыннан. Әгәр дә инде сез ковид кичергәнсез икән бит, ул вакытта инде без советуем көнгә 2 тапкыр эчәргә монодоза. Әгәр дә хәзерге вакытта чирләп торасыз икән, бурын тыгылган, төшкерәсез, ютәллисез икән, нигез бар, инде слабый организм икән, температурагыз бар, ул вакытта инде мы советуем по 2 ампулы. Ертән эчегез, обедта эчегез, это монодоза. Группалар түләүле түгел безнең кызлар. Бездә түләүле только продуктлар. И то аны мин түгел, әнә кибеткә киләсез, сатып аласыз. Или же шул кибеттән сатып алган коктейльләрне менә без складтан алабыз. Чөнки баночнылар кибеттә юк. Алар только склад аша. Шуңа күрә без склад аша алып куябыз да, ул вакытта сатып аласыз. Безнең менюлар, мәсәлән, ифтарда нәрсә ашарга, сухурда нәрсә ашарга, без инде рекомендациялар бирәчәкбез. Менә шушы чатта питание буенча инде бит. Алар бөтенсе бесплатный. Бер андай түләүле дигәне бер. Группалар түләүсез, модераторлар алар бөтенсе дә чатына алып баручылар түләүсез. Единственное, сез түлисез кибеттән сатып ала торган продукты. Шул биадрон, шул коктейль, шул коллаген. Менә алар инде, естественно, как любой кибеттә сатып алган кебек аларны сатып аласыз. Юк, түләүле түгел. Вот, шуңа күрә тагы нәрсә әйтә алам инде. Менә шул сертификатлар бар. Әгәр дә инде борчыласыз, куркасыз икән, без сезгә сертификатларын да җибәрбез. Хәләл сертификатлары да бар. Бөтенсен укып, өйрәнеп можно. Так, Зари Гульнара. Нинди файдасын күрдегез? Менә төрле кеше төрле бердән эчә бит инде аны. Файдасы бар. Биадрон ул бик, ул безнең уникальный продукт. Коктейльләрне әйтеп чыктым инде мин. Бар 1990 сумга да бар, банкадагылары 2100. Бар кичкенә коробкадагылар, алар пробник эчеп кенә карыйсыгыз килә икән, алар тора 1290 сум. Хәзер мин сезгә җибәрәм, Макс, вот это маленькие коробки, они вообще, по-моему, 1000 рублей, да, 900 чем-то стоит. Да, кичкенәләре 7 штуклар, алар вообще 980 сум тора. Хәзер больше мешает очередное давление. Биадрон, миндә бар в наличии, кирәк икән доставим, кирәк икән отправим, любой район, любой город. Все это у нас есть в наличии. Так, я сейчас, мин сезгә үземнең ID номерымны язам. Менә шушы номерны 4199. Менә шушы номерны саклап куйыгыз, язып куйыгыз бер җирегезгә, әйме? Кибеткә барганда шушы номерны кассада әйтәсез дә. Һәм инде кассада әйткәчтән сезгә ничек әйтим, без номера сатылмый инде. Сез инде любой теләгән товарыгызны сатып аласыз. Бу минем ID номерым. 188 41 99. Бик җайлы, 188 41 99. Язып алыгыз, телефоныгызга бер кай саклап куйыгыз. Энел кибетләребезнең Корстында бар, цокольный этажда. Һәм ул безнең бар Чистопольская 20/12. Чистопольская 20/12. Хәзер язам. Чистопольская 20/12. Прям юл буенда ул, теге парк Истанбул кырында. Чистопольская 20/12. Бу безнең Энел кибете. Һәм инде Корстон. Әгәр сез Чаллыда икән, Сөембикә 16. Так, Челны. Хәзер язым әле Челны. Сөембикә 16. Инсайд дигән бизнес-центр бар бит әле, Инсайд.
Инсайт. Менә Сөембикә 16, инсайт. Үйгә доставка ясыйбыз. Моның өчен менә минем телефонны да языйм инде 89053. Менә сторисларга куйдым, кирип карагыз минем сторисларны. Телефонны яздым. WhatsApp'ка языгыз адресыгызны, телефоныгызны, исем фамилияңызны. Вот 97 Ярый, конечно, ярый. Вообще, кызлар, биадрон, коктейль – это не лекарство, это даже не БАД, это пищевой продукт. Менә миннән сорыйлар, 007, это ID номер. Менә миннән сорыйлар, менә балаларга эчертергә ярыймы биадрон дип сорыйлар, әйме? Я расскажу вам пример. Менә безнең Ралина Хисматова структурасындагы бер клиент 2 айлык балага атопический дерматит, шушы биадронны бутылкасына салып эчертеп, шушы атопический дерматиттан кутылды. Мәсәлән, Лилия Ерназаровна малайы 1 яшьлек тоже атопический дерматит. Шушы коктейльләрдә һәм коктейль биадронны эчертеп, шушы атопический дерматиттан кутылды. Менә миннән сорыйлар, эчертергә ярыймы дип, әйме, коктейль или биадрон. Җәмәгать, беләсезме? Биадрон – это пищевой продукт. Это, например, это тот же самый сок, например, да, или там молоко, или, например, я не знаю, кефир, да. Это же вам самим решать. Это вы решаете, дать своему ребенку кефир или молоко, сок, дать или не дать. Ну, биадрон – это то же самое. Это вы сами решаете, дать или не дать. Это пищевой продукт. Аның зыяны юк. Сөтне, мәсәлән, күбитеп эчсә, мәсәлән, да, ул балага зыяны булырга может. Кефирны күбитеп эчсә, да, еще йомшарырга может. Это то же самое, понимаете? Монодоза, менә шушындай бутылочкага 250 грамм суга, 250 грамм суга бер ампуланы бушатып, булгатып, көн дәвамында әкрен бирергә можете. Биадрон беременным можно. Я пила. И я хочу сказать, что менә биадрон эчкәч, что и после операции я себя прекрасно восстановилась, прекрасно себя чувствую. И во время беременности я себя очень хорошо чувствую. Так, Тубянкама, ТЦ Олимп. ТЦ Олимп, Тубянкама. ТЦ Олимп. Шуша ID номерны әйтеп, барып ала аласыз. И вообще, знаете, что я вам советую? Когда сез кибеткә барасыз, миңа шалтыратыгыз. Хәзер 890, хәзер. Мин сезгә подароклар бирәчәкмен. Менә минем телефон номеры язып куйгыз 890-53-188-353. Менә һәр кассага киләсез икән, бит. Можете минем телефон номерын әйтеп тә алырга продуктны. Телефон номерына ID номер прикреплен, мин эзләп табачаклар аны. Мәсәлән, кассага барасыз да әйтәсез, мәсәлән, бит. Әйтәсез инде, менә мәсәлән, коктейль кирәк икән, бит. Әгәр дә 2 коктейльдән артык аласыз икән, миннән сезгә бүләк. Нәрсә икәнен мин сезгә телефоннан әйтермен, яме? Әйбәт бүләкләр. Безнең энелдә начар әйбер юк. Шуңа күрә миннән булачак сезгә бүләк. Кассага килеп, минем ID номерын әйтәсез дә, миңа шалтыратасыз. И от меня будет вам подарок. Договорились? Вот. Дальше. Бигрәк кыйбат аны азрак бәясен төшереп сатып булмыймы? Булмый, җәмәгать. Бәяләрне мин куймыйм. Бәяләрне гомумән без үзгәртергә тиеш түгелбез. Безнең компания вообще Россиядә беренчеләрдән булып IDC программаны керткән компания. IDC это единая цена, единый прайс. Вот. Мәсәлән, башка төрле сетевой компанияларны алсаң, әйтегендәме, менә Бикупилар, барлыкка килгән эшләүче компаниялар. Аларда андай бер юк, то есть анда немножко другая политика. Клиентлар өчен бер төрле бәя, менеджерлар өчен бер төрле бәя, мәсәлән, шундыйрак, әйме. Вот. А у нас такого нету. У нас это считается демпинг. Демпинг у нас запрещен. Если демпинг була икән, әгәр дә арттырып яисә киметеп сатасың икән, компания ул вакытта штраф суга. Вплоть до блокировки контракта. Шуңа күрә демпинг бездә категорически запрещен. Компания куя бәяне, без менеджер булсак та, без сатып алучы булсак та, клиент булсак та, бары тик шул бәя белән генә алырга да сатырга тиеш. Шуңа күрә кызганычка каршы шулай. Мин кыйммәт дип әйтмәс идем, потому что составы аның бик бай. Әгәр дә сез 23 төрле микроэлемент һәм витаминны аерым алып эчә башласагыз, mesela 17 порция бит инде 17 көнгә бит ул сезнең бик күпкә кыйммәтрәк чыга. Менә уйлап карагыз, 17 порция 2100 ны
Биадрон тора 1950 сум. Анда 28 ампула. Бір ойға расчетан. Биадрон 1950 сум. Биадрон алсағыз да менен сізге бүләк болашақ. Вот шалтыратығыз, еме? Вот. Нәрсе айта башладым әлі. Составында нәрселер сөйлей башладым инде бит. Составы турында айта башладым. Мәсәлән, 2100-ні бүлсәк, мәсәлән, 17-ге. Ол где-то 126 мы, 136 мы була. Күз алына кетірегіз. Бір питание сіздің 136 сом. 136 или 126 хәтерләмейм. Ол көп түгел, жәмәғат. Ол көп түгел, қимат түгел. 126 сом, ол полноценный питание оласы сіз, әйбет. 1990. 1950 да? Макс, шып кетті енді. 1950 деп білем биадронны. Вот, әгер де сіз кірәс екен столовыйға, мәселен, бір тарелка оаш, мәселен, алас екен. Ол 126 сом тұрмай. Ол қимәтірек тұра, во-первых. Һәм ол бір тарелка оашта шул хәтлік файдалы ингредиентлар юғанда. Коктейльдәгі, мәселен. Или кофе. Мәселен, Макдональдста бір стакан кофе намного дороже стоит. Не помню, но не 146. Дороже стоит. Ой, не 126, а дороже стоит. Әйтәсім келе, даже бір стакан кофе бәясі да тұрмай. Сәмираник миңа бүләк бирмәдің. Зари Гүлнара, менен нәрсе алдығысың сіз? Мен бит білмейм. Әгер де 2 коктейльден артық алсағыз берем, давайте, пожалуйста. Кефир, фрукты күніне шулай була инде, бәясі шулайдыр, ләкин составы. Кефир белән фрукта 23 төрле микроэлемент һәм витамин бардыр дип уйламыйм. Там вся группа витаминов В. Кемнәр аңлый, олар аңлый. О чем я сейчас говорю? Я сейчас говорю очень серьезно, Эвер. Это группа витаминов В, это очень серьезно. Кефир белән фрукта группа витаминов В юк. Калий, кальций, магний, фосфор, селен, йод, железо. Булар бөтен сюда. Что-то есть в яблоке, но давайте вот так. Әгәр дә сіз күніне тиешлі доза калий, магний, кальций, фосфор, селен, фәлән түгән, анда 24 микроэлемент аласығыз келе екен, железо, йод, әйме, сізге за день надо скушать 5 килограммов яблока. Понимаете? 5 килограммов яблока. Сіз бір күні, я не знаю, там кальций, кефирда кальций бар ма екен, ну там есть, конечно, антиоксидантные нелер, әйме, свойства. Но ол қадар зур нидер түгел, әйбет. Сіз шул хәтлек кефир һәм шул хәтлек алма ашый алмыйсыз суточный доза витаминны алыр өчен. Шулай бит? Шулай. Бу бер нидә 250 грамм сөткә суга булгатырган бер кашык коктейльдә сіз берете суточную дозу нужных микроэлементов и витаминов. Я на днях услышала очень интересную информацию. Оказывается, в Японии эшкә алганда кешенең булырга тиешкән бар бит книжка прививок, а у них, оказывается, есть книжка витаминов. Если он не принимал витамины, он эшкә алмыйлар икән. Представляете? Биадрон, шигез бирай 28 ампул для профилактики. Но если уже онкоболезни, если там ковид кичердегез, то сезгә бер не җитми, потому что көнгә 2-3 ампул эчәргә туры килә, и бер монодоз эчкәндә айга 2 упаковка кирәк. Намаз темасы булып балгач, сөрәсем килә, Лилия ханым намаз укыймы? Лилия ханым чыгып китте әле. Так что бу сорауга мен сезгә җавап бирә алмыйм. Лилия ханым үзеннән сорау кирәк. Вот, җәмәгать, как-то так. Без сезнең белән бик матур гына сөйләшеп алдык. Сорауларыгыз булса языгыз, директка языгыз, WhatsApp-ка языгыз. Сорауларыгызга җавап бирергә тырышырмын. Әйткәнемчә, кибетләр безнең бар. Әлбәттә, анда правда склад. Тем более, хәзерге менә сез шушы вакытта алманы каян алып, сез витаминлы алма алып ашамакчы буласыз. Я понимаю, в сентябре, в октябре. Әйе, дөрес. Шуңа күрә все относительно. В этом мире все относительно, җәмәгать. Ярар, дуслар, тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирсен. Ифтарга инде күп калмады. Телефоныңызны әйтегез әле. Давайте мен телефон номерымны тагын язам. 8 90 53 188 353.
Кибеткә баргач, продукт алганда. Менә минем номер, хәзер мин аны нитем сохраню, прикреплю. Менә минем телефон номеры. Шушы номерны әйтергә була кассада, һәм миңа шалтыратасыз, Әмирә, мин кассада дип әйтәсез дә. Аннарысын инде мин сезгә менә шу 2000-нән артык бәягә 2000-лек продукт алган очракта мин сезгә бүләк бирәм. Ярыймы? Сөйләштекме? Челябинскида кайналып була. Роза ханым, Челябинскида безнең кибет бар. Эзләп табыгыз. Ул кибетне бит Google-дан микән, менә чөнки хәзер генә тотып әйтә алмыйм. Либо миңа хәзер шушы телефон номеры буенча WhatsApp-ка языгыз, либо директка языгыз. Челябидан кайналырга дип. Мин сезгә адресны әйтәм. Челябида барасыз да, минем телефон номерын әйтәсез дә кассада, и бедромны аласыз. Бик җайлы. Бик җайлы. Менә шул. Магазины работают до 9, 21:00-га кадәр кибетләр эшли безнең. Рәхим итегез, килегез. Ярыймы? Менә шул. Могу подарить. Нет, нельзя, не скажу. Я вам на ушко скажу, ладно, варианты, что я могу подарить вам. Суставлар ауыртканда, кызлар, безнең бик шикарный набор называется. Давайте я с вами в магазин зайду, сейчас я вам покажу. Наглядно, чтобы вы видели. Мен бит Самарада, кибетта утрам. Сейчас я вам покажу. У нас есть специальный... Вот, кибетлер üstüne менә шулай дип язылган обязательно, яме? Бу безнең кибетнең названиесе. Сейчас я вам покажу. У нас есть Flexbox. Так, Flexbox. Вот видите, вот она зенгарная. Сейчас я вот поближе сделаю. Вот это вот Flexbox. Это у нас суставной набор. Flexbox. Вот, навысы для красоты, у кого кожа, ногти, волосы. Это. Вот у нас детокс программа рядышком стоит. Это наши смузи. Физикина 2 килограмм, 3 килограмм отасовский лейкин, братна, вот welcome box, там весь набор для похудения. Она биотинартра, она коллагенар. Вот. В магазинах не продаются. Вот они, вот. Менә пробага алып карыйм дисәгез, кызлар. Пробага, менә пиноколада вообще нык тәмле. Сөт белән болгатып эчәсең, прям кашыклап ашый торган. Вот, 950 рублей. Есть вот такой шоколадный, кофейный, лимон печеньки есть, также. Менә булары зурраклары, монда онда количество күбрәк, монсы тора 1990 сум. Менә шушыны можете пробник алып карарга. Пробник. Хотите миңа обращаться, мен сезгә өчесеннән дә җыеп, могу не ясарга. Микс ясап бирә алам сезгә. Менә булар уже безнең старое поколение, тоже очень вкусные. Манго, красные ягоды. Вот. Безнең теге тәмле чәйләребез. Что-то из этого я вам подарю. Безнең ипиләр чыкты, кстати. Кемнәр ябыгар. Тиешек, почкаларга, бауырларга обязательно. Это же общий организм, клеточное восстановление. Коллаген стоит 1300. Девочки, коллаген сколько там? 1390, да? 1350. А мне коллаген. Коллаген формула вот 1350 рублей. Коллаген. Витаминнар буенча менә омега-3 һәр кемгә кирәкле витамин 690 сум. Vision күзләрдән, нык әйбәт менә күзләрдән менә бу. Яшел үзәндә бар безнең склад. Миңа языгыз, әйбәт яшел үзәнгә заказ ясыйм, сез кирип кенә аласыз шуннан, ярыймы? Сахардан детокс, кызлар, сахардан детокс. Менә монысы кардио формула, давлениелар белән интегүчеләр, йөрәк хәлсезләнә, аритмия фәлән дигән диючеләр менә шушы кардио. Лайфран это восстановление при помощи гинка белоба бар моның составында, антиоксидантный формула, ЛН-каротин. Менә бу общий теге ковидтан соң восстанавливать итәчәк бик әйбәт. Тоже 690 сум. Flex. Күпме кирәк? Гөлшат нәрсә ул күпме кирәк дигән? Мин потому что Казанда безнең Корстында һәм Чистопольская 20/12. Flex суставной. Менә минем малай хоккеист, менә шушыны эшертәм. Шушыны эшертәм, потому что суставлар өчен бик әйбәт, сөякләр өчен бик әйбәт. Вот Defender
Defender это у нас противовирусный, противовоспалительный. Менә шушыны төшкерә башласалар, балаларга да шушыны чиртәм дә. У меня даже был интересный случай, бер хатын яза. Нурлатта склад юк. Нурлатка җибәрәм, языгыз яме, җибәрәм җыештырып. Берәү яза, ширләгән идем, нәрсә алыйм ди. Онкология, метастазы, но, кызлар, это же вы знаете, что в мире еще не придумали от онкологии что-то помогать. Я вам единственное могу сказать, детокс и вот этот биадрон. Вот он, биадрон, вот так он выглядит, мне он БС. Вот, я могу вам биадрон. Есть у меня в истории одна женщина, которая улучшила свое состояние при помощи биадрона. Не вылечилась, а полегче стало. Полегче стало, потому что клеточное восстановление идет. Ол бит инде клеткаларны үтерә бит инде теге әшәкә нәрсә, а бу менә как раз таки поддерживает яшәргә көч бирә. Вот. Иммуноформула бу безнең иммунитетны үстерә торган. Бит Паркинсона, вот это вот Паркинсона, склероз, это все вот бана бу. Опять-таки, убить мозг бик каты влиять итә торган әйбер, клеткаларны үстерә. Мультивитаминный формула, монсы инде поливитамины, пожалуйста. Бүтән сөрендә бәясе 690 сум, кызлар. Балаларыгыз спортсмен икән, я вам настоятельно советую. Эшертегез шушыны. Шушыны эшертегез. Можете мультивитаминный комплекс бирергә балаларыгызга. И вообще, амнамсы менә Данил Кашуны берем. Happy Smile. Это у нас уже детский. Это у нас детский. Ну, была же детокслар. Это первый шаг, второй шаг. Можете по отдельности брать. Сразу на 2590 сумга алалмыз икән. Детокс 2590 сум, 4 шага да. Вы можете пошагово взять. Пошагово прям 690, менә беренчесе, икенчесе 3-4. Аннары тагын нәрсә әйтәсем, буларда юк икән. Менә монда рәсемлегенә бар, на бэби гель. Камиләнең киемнәрен гель шуның белән. Башкортстан буенча, конечно, была Башкортстанда кибетләр бар безнең. Я вам подскажу. Уфада безнең российская 98/2. Ну, наш самый любимый. Минмансыз брейвер шләми. Менә шушылар белән. Кроссовкаларны менә мин кроссовкаларны агата торган әйбер. Это вот это файн эффект. Рәхәтләнәм генә. Вот. Да, я выйду сейчас уже. Вот что у нас, кокошилар. Вот эти шейлер турында әйтеп кенә үтәм. Это лечебные чаи. Вот это у нас для очищения организма. Это вот для женских болезней. Чтобы как бы... Так, джентльмен, это мужской, прана, это у нас үпкәләр өчен. Монсы бауыр, монсы Атланти, нәрсә дип санаттым. Атланти ней, почки. Валерий тынычландыра торган, кардалис йөрәктән, Vita Plus, безнең инде. Менә мин мончада торган тәмле чәй Vita Plus. И вы просили чаи. Вот наши чаи, монаблар. С добавками. У нас еще есть чаи, которые без добавок. Я выйду. Так. Ну вот. И у нас вся вот эта косметика уж. Вот эта вся косметика. Вся косметика, она была для Юна. Главное, что там из набитышей. Вот это все. Шампуньнар безнең шикарный, маскалар. Вот кемнәрнең кончики сипутся для волос. Менә бик әйбәт. Шейлер 370 сум. Менә зубной пасталар безнең бик әйбәт. Вот патчи. И еще хочу сказать, что скоро у нас появится корейская косметика, но пока еще неизвестно, но вот мы ждем со дня на день. Вот, как-то так, кызлар, җегетләр. Папа Макс в бизнесе. Яра җәмәгать. Сезнең белән бик күңелле булды. Урамда яз. Күңелле, яхшы кайфләр сезгә. Тоткан арзуларыгыз кабул булсын. Сән сау булыйк. Пока-пока. Сау булыгыз.